إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сен мақтау бір Аллаһы тәаланың өзіне ғана болсын. Амин. Сүйіле пиғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға көңіл тура шыққан салават шарифлеріміз ерсайым. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху, мұхтарам ғазиз дин қадашларым. Аллаһ субхана тәала өзінің ізгі китабы Құран Кәрімде мухаджирлерге, ансарларға, яғни сахабаларға әйтә: «Эй, минем мөхаҗирләр, ансарлар, сахабалар, үзегезнең кылган хата гунахларыгызга тәүбә итегез», ди. «Может быть, вы преуспеете», ди. Ягъни, «может быть, сез үстенлеккә ирешәсез», ди. Субханалла. Менә карыйк әле, мөхтәрәм җәмәтләр, бу Аллаһ Раббыбызның обращениесе. Кемнәргә мөрәҗәгать итә? Менә башта шуннан башлыйк вагызы безнең бу дәресне. Кемнәргә ул мөрәҗәгать итә? Субханалла. Сахабаларгә, мухаҗирларгә, ансарларга кемнәр алар? Әз генә булса тарихтан әйтеп үтәм, мухаҗирлар, ансарларның Аллаһ Раббыбыз гунахларын кичерде. Аллаһ Тәгалә алардан разы булды. Алар Аллаһ Тәгаләдән разы булдылар. Субханалла. Ә без бит күпме гунах кылабыз, күпме зулымлык кылабыз. Шушы кылган зулымлыгыбызга, гунахларыбызга хотя бы күңелгә килеп бер тапкыр булса тәүбә әйткәнебез бармы? Эшләгән хата гунахларыбыз өчен. Ә бит Аллаһ Тәгалә әйтеп тора: «Тәүбә итсәгез, тәүбәләрегезне Аллаһ Тәгалә тиз арада кабул итеп, гафу итәм», ди. Аллаһ Тәгалә тәүбә итүчеләрне сөйә. Аллаһ Тәгалә тәүбә итүчен ярата. Без бит бүген алай яшәмибез, кызганча каршы, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Раббыбыз сахабаларгә, ягъни гунахлары кичерелгән, җәннәт белән алар шатландырылган исән чакларында, шушы изге затларга Аллаһ Тәгалә әйтә: «Тәүбә итегез кылган гунахларыгызга», ди. Бәлки сез преуспеете, ягъни уңышка ирешәсез, ди. Муфассир галимнәре бу Құран аятын талқылап айттылар өздерінше: «Әйе, бәлки сіз шушы гунахларыгызға тәубе итсәгіз, преуспеете», ди. Яғни, әгәр дә сіз, ди, мұфассир ғалым айта, хаталарыгыз үшін, гунахларыгыз үшін үкінмәсәгіз, тәубе итмәсәгіз, һәләк булырсыз сіз, ди. Субханалла. Кемнәргә әйтә, тағы бір тапкыр ассызлап әйтәм, мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Аллаһ Тәгалә үзе разы болған, Аллах та сүйген. Алар Аллахы Тәгаләне сүйген, Аллах юлында көрәшкән, фи сабилиллях. Һәм шушы Аллах юлында алар үтерелгәннәр, шәһид булып киткәннәр. Урыннары җәннәттә булсын. Ридваналлаһи алейхим тәгалә. Ә менә бүген безнең тормышка кайтыйк. Без ислам динендә нәрсә эшләдек? Нинди фикрлар ясадык? Алар инде исламга хезмәт итте. Ансарлар дигәч тә, бераз гына тарихтан яктыртып үтү өчен сезнең уй-фикерләрегезне, ансарлар алар төп мәдинәле халык, ягъни ансар дип ярдәм итүчеләр. Күчеп килгән мөхаҗирларга, пәйгамбәрнең сахабаларына алар матди яктан, физик яктан ярдәм иткәннәр. Кыскасы, исламга фикрлар ясаганнар. Субханалла. Мөхаҗирләр һәм ансарлар Аллаһ юлында, алар сугышканнар, Аллаһ юлында алар тырышканнар. Алла кушкан үтәгәннәр, Аллаһның әмеренә буйсынганнар, безне кебек яшәмәгәннәр, бу дөньяга белә артык бирелмәгәннәр, дөньяга сатылмаганнар, диннәрен дөньяга безне кебек алыштырмаган, диннәрен дөньяга шул диннәрен сатмаганнар, алар аңлаганнар, что мәңгелек җәннәт Алла каршында, ягъни шул дөнья каршында ширки канаты тормаган икән бәхәсен белгәннәр. Әмма ләкин без бит алай яшәмибез. Кызганычка каршы. Без бүген яшибез, әйтерсең, без күптән сират күперен кичкән, вал гыязы биллә,
кулда таныклык жәннәткә кергә. Барлык гунахларыбыз әйе ярылганган, ягъни икенче төрле әйткәндә, гуя без анадан туган саби, нараси бала кебек, шушы җиһанга аваз салган бала кебек үзебезне тотабыз бит. Ә пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм бер сабранида, сахабада әйтә, бер сабранида, менә бер утырганда, бер җирдә 70 мәртәбә аннан да артырак тәүбә итә иде. Аллаһумма инни әйе тәүбә астагъфируллаһа тәүбә ва тәүбә дип әйтә иде пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Бер сабранида күз алдына килер. Мин дә көнгә ди Аллаһын эссәйтә. Көнгә 100 мәртәбә аннардан артыграк тәүбә итәм ди. Субханаллаһ. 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 Яңа кисәкләрем. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм ким? Без ким? Пәйгамбәр саса ким ул? Аллаһ Тәаләнең иң сөйгән бәндәсе. Иң мәхлукларның иң сөйгәне Аллаһ Тәаләнең сөйгән бәндәсе. Кешеләр арасында иң тақва, бага баязлы кеше ким? Аллаһ Тәаләнең исесе. Мин иң тақва кеше диде сахабаларына. Күнгә мин 100 мәртәбә әйтәм ди. Ә без бүген көндә күпме гунах дәрьясында йөзәбез, гунах эшлибез. Бер тапкыр булса шушы тәүбә дигән сүз безнең күңелебезгә килеп карганы булдымы? Күңелебезгә килгәне булдымы? Әллә без шушы иблис, шайтан кебек масайып, баш күтәреп, горур, гордый, җирне басып, дөп итеп йыртыда булып, борыныбызны задирать итеп, үскә хавага, күккә күтәрләй булып, фархат итеп, күзләрдә розовый очки булып яшибезме? Шулай яшибез күпләребез. Хәтта уйлап та карамый тәүбә хакында. Ә бит тәүбәне кичектергә ярамый. Тәүбәне кичектермәгез диде Аллаһым исе. Без белмибез ни өчен тәүбәне кичектергә ярамый. Мөхтәрәм җәмәгать мөслимин. Бер кем дә белми бу тормыштан ул ничек чыгасын. Бер кем дә белми нинди үлем белән үләсен. Бер кем дә белми тәүбә итеп өлгерәсеңме син юкмы? Кайберләребез вафиллар булу сәбәпле, надан булу сәбәпле хаҗга баргач, әйе, укырга кергәч, әйе, берәр максатка ирешкәч тәүбә итермәл ди. Субханаллаһ, субханаллаһ, субханаллаһ дип әйтергә кала. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хадисендә әйтә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм кыямәт көндә иң күп үкенүчеләр ди. Иң күп җылаучылар Алла каршында. Әй, вакытында тәүбәне кичектереп, тәүбә итмичә бу тормыштан тәүбәсез чыгучылар ди. Субханаллаһ. Менә кемнәр кыямәт көндә үкенүчеләр икән. Кемнәр алар? Мөхтәрәм җәмәгать мөслимин, ул да булса, шушы тәүбәләрен кичектергән. Аллаһ тарафыннан бирелгән тәүбәне кичектергән, кылган гунах хаталары өчен үкенмәгән. Тәүбәне август тукта, әле вакыт бар, яш бит әле мин, успею. Менә башкалар да яши бит дөньяда. Гына кыла, кредитта утыра, риба ашый, әйе, шуңа иләшеп тәүбә итми. Һәм өлгеремен әле ди. Хаҗга баргач ди, тәүбә итермен ди. Фа инна Аллаһу гафур рахим. Аллаһ Тәала бит мәрхәмәт иясе. Ягъни гафу итүче сүздә юк. Аллаһ Тәала мәрхәмәт иясе. Аллаһ Тәала бөек зат. Аны турда бер нинди бәхәс юк. Но әмма кин Аллаһ Тәаләнең шадидул гыкаб дигән аятын да онытмыйк. Ягъни Аллаһ Тәаләнең газабы каты ди. Мәрхәмәте дә бар, аның газабы да каты. Минем рәхмәтем күпкә өстенрәк дигән гаршта язылган Аллаһ Раббыбызның сүзе. Но әмма ләкин куры хыял белән генә Аллаһның рәхмәтенә өметләнеп, тәүбә итмичә без иблис кебек йөрсәк, шушы дөньяда масайып, безнең хәлебез шушы иблис кебек булмасмы? Вәлгыяз бина астагфирулла тәүбә үтүлә. Иннәмә яхшы Аллаһ мин гыбадаһил гунамади. Раббыбыз Коръан Кәримдә әйтә, безнең исемдә төшә. Хакыйкатьтә миннән ди. Галимнәр генә Аллаһ Тәаләнең белүчеләр генә әйе, хакыйкатьтә куркучылар ди. Алар ди, куркучылар ди. Алар хакыйкатьтә исә шулай. Аллаһ Тәаләне күбрәк белгән саен, Аллаһ Тәаләне күбрәк таныган саен кеше Аллаһтан курка башлый. Кем бүген көндә курыкмый, ул гынах эшли. Чөнки ни өчен гынах эшли? Аллаһ Тәгалә тарафында аның мәгълүмәт юк. Гакыйдәсе дөрес түгел. Аны ышануы да шат ки, әйе, яфрак башында үзләнеп торган, ягъни агач башына яфрак мисалында. Аллаһ Тәаләне таный алмый. Иман зәгыйф булса, гыйлем булмау сәбәпле. Хакыйкатьтә исә кемнәр куркамнар шул Коръан аятына кеше. Аллаһ Тәаләне курка фақат
ғилім иелері, Аллаһа Тәғалә күп танушылар. Демәк, син Аллаһын күп зикер иттең, Аллаһын таныдың, Аллаһ Тәғалә зикер итеп истәдең тілің белән. Ғимәл, ғамәл ғибәттә үткәрдең ғүмереңне. Син Аллаһа Тәғаләнең күбрәк куркучы. Аллаһа Тәғаләнең бөйүклеген, газим, югары икәнен, һәм аның кавы иң көчле икәнен белүче. Ар-Рақиб күзәтүче, Әл-Кәрим юмарт икәнен белүче син. Галим белүче икәнен беләсең. Улуглыгын Аллаһу Әкбәр дип азан иткәндә, бөйүклеген таныган кеше ничек гунах эшләсен? Әлбәттә гунах эшләми. Без бит менә бүген көндә эшләгән кеше гунахны ул бит Аллаһы Тәгаләнең әл-Газим, ягъни бөйүклеген танымый, улуглыгын. Аллаһ Тәгалә нинди хуркем зат, улуг зат, кудрәт иясе, шул вакытта көчле, кавый таныса әгәр дә уланы. Әлбәттә бит гунах эшләми. Менә бүген шуңа күрә кеше тәүбә итмичә, тәүбәсез Иблис кебек жүри, тәүбәне кичектерә. Әмма ләкин үлем сәгате җитсә, үлем угылы, угы, әҗәл угы кадалса, көтүшене дә патшаны да кызганмый. Тәүбә итеп тә өлгермәй каласың. Шуңа күрә ахиретте барып үкенечтегенә каласың. Алла сакласын, һәр башабыз шулардан. Шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгатебез, мин Аллаһ Тәгалә Коръәндә безгә әйтеп исебезгә төшеп тора. Фафиру иляллах ди. Аллаһ Тәгаләгә миңа таба жүгүрегез ди. Миңа таба жүгүрегез ди. Арт белән түгел. Ал белән, ягъни бит белән жүгүрегез ди. Йөз белән жүгүрегез. Нәрсәдән жүгүрә куша? Нәрсәдән безгә жүгүргә куша Раббыбыз Газза ва Җәл? Үзенең кулларына гунахлы бәндәләре нәрсәдән? Әлбәттә гунахтан, гунахтан. Покаяние тәүбәгә. Әмма явызлыктан изгелеккә. Әйе, динсезлектән дин булырга, намаз әһле бул әшәүдә. Риба кредиттан тәүбә итергә, хәләл сәүдә, хәләл кәсеп итергә йөгерә куша. Аллаһа Тәгаләне танымыйча явыз булып, тирам булып яшәүдән, ягъни Аллаһа Тәгаләдән куркучы, Аллаһа Тәгаләгә буйсынучы, Аллаһа Тәгаләгә гамәл гыйбадат кылып изге зат булып яшәүгә Алла чакыра. Ягъни җәһәннәмнән җәннәткә йөгергезди. Гунах кирләреннән гунах рухи кирләрдән, ягъни сафлыкка, паклыкка йөгергезди. Раббыбыз үзе әйтә. Ә без юк, юк, Раббыбыз. Без нишибез? Без кичектерәбез. Ән итәрәк, бинләр яш бит, өлгөреме төсле, шулай яшибез бит. Бүген генә күпчелегебез. Әйтерсең, без бу дөньяда сират күперен кичкән. Кулыбызда таныклык бар җәннәткә кергә, фирдәү җәннәтләре. Анысы да, шулай яшибез бит. Әмма ләкин без һәр даим кабат ара яраткан сүзем бар. Җәннәткә керү өчен жан кисәкләрем, нәрсә эшләдек, нәрсә майтардык, нинди вклад ясадык. Мәңгелек динебезгә, Аллаһ Тәгаләнең инна дина индаллахи ислам, Аллаһ Тәгаләнең газза ва җал дине өчен, Аллаһ Раббыбызның төзегән дине өчен нәрсә эшләдек, нәрсә майтардык, нинди вклад, нинди кирпеч куйдык, нинди фундамент аныбыз асылы бар. Менә үзебезгә сорау бирик. Җәннәт бит ул, Пәйгамбәр сасам әйтте, дорогой товар диде, кыйбатлы, кыйбатлы бер товар, бер товар ул ди. Кыйбатлы товарны аз акчага сатып алып буламы? Юк бит әлбәттә. Аны хакта без бик күп, бик күп үз вакытында мисаллар китереп тормыштан. Аңлау өчен, тәфәккүр кылу өчен. Ну аңлаган кешеләр әлбәттә. Ва ма йәззәккәру илля улул әлбаб ди. Хакыйкатта исә Коръән белән саф, айык акыллы, чиста калпле кешеләргә вагазланыр ди. Әмма ләкин шулай да дөньяга карасак, бик күп кешеләр Коръәннән, Аллаһ Тәгаләнең соңгы китабыннан гафил, бихәбәрдәр булып яшиләр, кызганычка каршы. Мәңгелек турында уйлап та карамый. Барасак дөньясы турында фикерләми. Хайван кебек кырсак ишегенә яши бер. Алла сакласын. Әмма ләкин Раббыбыз тәүбә итеп төшелгәндә фа инна Аллаһу гафур рахим дигән аятны бер вакытта да әйе онтырга ярамый. Аллаһ Тәгалә гафу итә. Аллаһ Тәгалә сөенә үз бәндәсен әгәр тәүбә итсә. Әйе, шуңа күрә тәүбә итүне Алла каршында ашыктырмыйк. Шуңа күрә Раббыбыз Коръәндә дә, Коръәндә дә аны хатта күп әйтә. Аузу биллаһи минә шайтан. Кул я гыбадия ла асрафу гала анфусу ла тақнату мин рахматиллах. Инна Аллаһа ягъфиру дзунуб джамиъ иннаху хувал гафур рахим. Эй минем бәндәләрем ди. Раббыбыз безгә менә шайтан. Эй минем бәндәләрем ди. Әгәр дә сез ди гафил бу сәбәпле үзегезгә зулм итеп гунах кылган булсагыз ди, гунах кылып зарар иткән булсагыз ди. Әйе, мир рахматиллах, минем рәхмәтемнән ди. Бер кашанда
ümitini üzmeğiz deyik. Çünkü tövbe itip söylegende Rabbimiz bütün varlık günahlarını tövbe itişi, gafu itişi. Şirkinde Allah Teala ulu günah Allah Teala'nın bir ne katı aşırlandıra turgan şirkinde Allah Teala özü gafu itişi, geçirişi. Kim ne buna karamazsan? Kötüşü mü, patşa mı, minister mi, polkovnik mi, general mi? Allah Teala karşına alır bar da mehluk Allah'ın kulları, Allah'ın bendeleri. Şuna göre biz günah kılganda uylanırga tiyiş. Kup kişimler bugün şuan yaşay. Kişkine günah günah bit oldu, ihtivar etmeyi. Eyi, senin kuzlukta, senin karışığında, dünya karışığında, senin imanın zayıflığında ol belki şundan da senin kuzine kişkine günah bir günah bulup kürnetiğindir. Ama lakin sen şunu unutma kardeşim. Sen kim karşında ol günahını işleysen? Anın velişi, anın velişisi, anın büyüklüğü senin kuzi karşında, kuzin karşında, kuzinin oğunda. Elbette o sana kişkine bulup duyuyorlar. Ama lakin sen ol günahını özüne şunu soru kigen bir yanı var mı? Şunu oy fikri kigen var mı başına? Bu günahını kişkine güne zerre, tarı bir tükü, hadi karşı sorulan hattı bulsa, zingil bulsa, Kur'an'a etkilişe. Sen kim karşında işleysen? Kim karşında sen işleysen? Kimin emrine karşı sen barasın, kardeşim? Can kisagim. Sen Allah-u Teala'nın emrine karşı barasın. Bu Allah karşında işleysen. Kişi günahda, ulu günahda, onlar günah sanala. İzgilik bulup sağlamı. Kişisi de, ulusu da günah. Ulusunun da kişisinin de izgilikle barışı izgilik al. Ulusu da kişisi de. Ama lakin ulu günahlarla asobi tevbe, uslovi şartlar var. Rükünleri, şuruklar var. Yine bizde, şu biz anlığına bilgiye deyiş. Şimdi kişkine günah günah deyip indi biz. Yaşayabız iken bu mümkünde. Biz şimdi ulu günahlarla iyileşebiz. Ulu günahlarını işte de biz yıkanmıyız. Ne için bugün mümkünde özü bizim praktikada çıkıp etkisim ki de Kurasak demek ki tartuğunu taşlayalmıyor bir hazretti. Ara kışını taşlayalmıyor bitti. Tartuğunu ara kışını, sügününü taşlayalmıyor bitti. Şit hatının artına jürünü güleytünü tıklayalmıyor bitti. Ne için? Sebebi var. Sebebi özü bizde. Sebebi biz Rabbimizde tügül. Sebebi Peygamberimizde tügül. Ne için taşlayalmıyor? Çünkü onun şuşumuna tövbe etmeyen, işleyen günah için tövbe etse kişi. O günah sürtülüyor, bulma üstü. Yani kişi işlerse günah, onun kalbine kara nokta koyuyor. Hem tövbe etmezse bu kara nokta şu iki kola. Zoraya. Hem zoraya demem yürek işten çıkar. Yani yürekli karalar. Bu yürekli bir neydi Allah sözü kirmi. Tövbe etsen de yanadan günahına koydu. Bana şu sebeple kişi günah işlediyken Peygamber Aleyhisselam etkisi tövbe etsin. Tövbeni kişiktirdiyken itege bu tövbe kaldı diye söz. Tövbesiz kaldı günahın. İtege tanısın işleysin. İtege işleyen günahın, kişisel işleyen günahın karanında indi Allah karşında ikilete günah işleyen kutlanırsın. Bir neye tügül. Eğer de sen kişisel işleyen günah için tövbe etsen, hatalığını tanısan, hem upursu etsen Allah karşında, sen tevekkel ravuşta, Rabbim kayıtmayın bu günahıma deyip. Allah sana yerden biter. Sen çünkü sen teorideyi nık tevekkellik kıldın. Biz böyle bir şey tevekkellik işinin yartısı. Eğer de senin adını bit başkalar işley, hani başkalarda kredit oturabit, yani işte miyak kredit kalmaz kaldı. Hatta kredit Allah karşında riba zor günahlarının birisi. Şirkami. Bar da temeke tartabit. Orak şey, ne padomiş. Gümür karatka, jizin karatka. Tosaval sitip, gulaytip kalayım, diptirip kalayım. Gümür birgene biremit. Kişi şuan yaşay, min de yaşayayım şudayım. Kişi şuva yaşayıp, sen de kişi kıyas ikirip, sen de kıyas ikirsin mi kardeşim? Yani kişi artından ilk şabasın sen. Aklın var mısın? Allah teyze, fefiru ilallah dey. Jügürügüz min ataba dey. Jügürügüz min ataba dey. Günahtan izgilikke sona çıktık mıydı? İyi. Kişi işledi, niye izgilikke aşık olmayısın? Bana niye sen aşık, şuşa niyelerin günahının için tövbe etini sen kişiktiresin? Yani günah işledin, Allah Teala günah işleyen için seni kütüp tıra tövbe etini. Mümkünçlük birer. Allah Teala de Kur'an-ı Kerim'de eğer de sizge karata benim fazlım, rahmetim bulmasa idi dey. Karakızlar, sizge karata bu miğada kalkıla. Biz iz köşeyini, bütün kişiye. Sizge karata benim rahmetim bulmasa idi. O çağında sizin kılgan günahları için. Yani dünyada işledik, kişkine günah günahını. Onu günah mı? Allah da bütün bizni uyuşturur bitirirdi. Yokka çıkarırdı. Bir neyse kalmasın bu silin de. Ama lakin Rabbimiz eğitip duran, benim size karata fazlım, rahmetim, iyi geçeği yok.
рәхмәтем иксез чексез ашуыма караганда дип гарышка язылган. Ә без бүген уйлап та карамыйбыз. Менә кеше тәүбә итмәде, тәүбәне кичектерде, менә бу аның шу хәлакәтлек, хәлакәт итә. Пәйгамбәр салсам хадистә нәрсә диде? Әйе, ихтибар итегез. Аш пешеру өчен ди, кырда ди, я булмаса үч чилида. Бер генә бутак җисак та ди, мәсәлән, җирдән алып күрсәтәбезгә. Менә бер генә бутак алдык ди. Моның менә аш пешер булмый бит? Юк. Берәсә пешер булмый, ипи дә пешер булмый, бер белән. Менә шу куры сары, һәр кеше җи берәм-берәп китерсә ди, шу куры сарыны, менә куры сары бутакны. Һәм моны кабызып җибәрсәң ди, шу куры сарыга. Дөрләп, зур пожар булып, зур янгын булып, дөрләп китә. Һәм сине хәлак итә итергә мөмкин. Менә кешенең дә эшләгән хата гунахлары, менә шушы мисал белән китерде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Нәкъ шулай. Шуңа күрә Аллаһын исә әйтте. Не перебегайте диген. Ягъни ихтибарсыз калдырмагыз ди. Әйе, ихтибарсыз калдырмагыз. Ягъни уйламагыз, менә бу кичкенә генә гунах, берәсә түгел Аллаһ каршына дип. Аңа ихтибарсыз калдырмагыз дим. Шушы кичкенә гунахлар эшләүдән сак булыгыз ди. Шушы кичкенә генә гунахлар күп кешене хәлак итә ди. Кичкенә генә. Шуның тора ярамый, мөхтәрәм җәмәгатьтәр мөслим. Аллаһ Таала исемен сүнә кулак салып, ул безгә укытучы. Шуны интро ярамый, зур таулар, Памир булсын тау, Тяньшан таулары булсын, нинди генә таулар булсын, дөньябызда, Алтайда булсын ул. Ул бөек таулар нәрсәдән тора, нәрсәдән хасил. Кичкенә генә камыш, кичкенә генә ташлардан җыелган бидалар. Кичкенә генә башлангычы кичкенәдән. Шуңа күрә кичкенә генә инешләр, әйе, Иделгә, Камыга, диңгезгә, диңгезгә акыңа куя. Кичкенә бүтән начал кичкенә. Кичкенә генә карны да тау башыннан яз көне җибәрсәң аска таба. Тәгәри-тәгәри зур хасил була бер. Әйе, камаз күп чәхәтле була. Тәгәрмәче була. Кичкенә кешенең менә эшләгән гунахысы да бу кичкенә дип тәүбә итмәсә, нәкъ шундый мисалда була. Кичкенә хәлак итә. Тәүбә итмәсә генә. Әмма ләкин тәүбә итү шарт. Бу вакыт насихатымны шуның менә тәмамлый сүзгә, сөйләсәң сүз күп, әмма ләкин узак китмәс сәбәпле сезгә сезне ялыктырмас өчен әйе бер кеше бедуин чүлгә чыгып киткән үзен дөясе белән чүлгә күз алдына китерә чүлдә ашарга юк эсседек әйе 60-70 градус кем хаш кылган белә әйе шушында бөтен провизиялары дөядә утырган ашарына ишеренә суга шунда шулары бар һәм ул киткән һәм бара бер заманда туктаган бер агач төбенә бу кеше туктаган. Һәм нәрсәдер шул сәбәпле үзенең йомышын башлаганда бу дөя моның яныннан китә. Үзеңә китергез. Тезгенен, ягъни шул җигәне кулына чыкканда да бу дөя моны китә, качып моның яныннан. Үзеңә китергез нәрсә. Аны үзеңә китерү авыр түгел. Шүлдә, исседә, бер кем яныңда, кош та очмый. Сиңа 100% бит инде. Даже не 200, халикатлык син. Син монда уже мертвец. Не жалейсь уже. Син потому что син үләчәксең. Бүген үлмәсәң иртәгә үләчәксең. Ашау ишүдән мәхрүм калдың. Берседән. Һәм бу кеше кайга батып, кайга батып. Шушы агач төбендә әйе. Йоклап китә. Һәм бер вакытны шул йоклаган вакытта кулына нәрсә тигәнгә бер юшлык кебек тигәнгә. Күзен ашып җибәрсә, уянып йоксан ялып киткәндә, караса, теге киткән качкан дөясе кире әйләнеп кайткан. Җигәне белән тезгене белән моңа төртә кулы белән. Һәм ничек дип уйлыйсыз сез? Ян кисәкләрем, мөхтәрәм җәмәгать төсле мин. Шатлыгыннан бу кеше акылыннан яза төсле, рассудкына чыгу сәтле. О, Раббым, син, о, Аллаһ Раббым, син минем кулым, мин синең Аллаһ ди. О, Раббым ди, син минем кулым, мин синең Аллаһым дип әйтәгә үзе белә. Бу инде шатлыгына әйткән. Киресенчә була тиеш. Раббым, син минем Раббым, ә мин синең кулың. Ягъни дар риши патерне ха. Яни акылы язырдан шатлыгыннан сәбәп булган сабына. Акылыннан шушы дөясе кайткан, ягъни спасение бит инде котылдым дигән сүз аңлатыла. Менә Аллаһ Таала исе бу хадисне сөйләде сахабаларга. Аллаһ Таала газза ва җал әгәр дә тәүбә итеп төзәлсә куллары менә бу бидуин шул гарабын шик сөйенгән кебек, чөнки анардан да артык сөйләде. Субханалла, машалла. Субханалла, машалла. Раббыбыз монардан да артык сөйнә икән. Безнең
Хаталарыбыз кылган гунахларыбыздын диңгиз садынышы болсун, диңгиз көмүшө кум санышы болсун. Тәубе итсе эгерде киши, адам баласы, кулу анын. Аллах та шушы бидуйнан да, анардан да артык сүйнө дейди. Аллахтын эсеси. Демек, мисал мен кетирем. Абу Ханифа имам агзам, Номад ибн Сабит шулай сүйлөгөн бит мисал менен. Имамыбыз. Биз бир кишини шатландырсак, дүйнөдө, бул мисал. Тафаккур кылуу үчүн. Анын ишин иштедик. Ну, эмеки ол бит бизге ашуланмады изгилик иштер үчүн. Ашуланмады. Ул шартланды. Бигерек да оор, кискин мизгил вактында ага биз булуштук. Акшалата физически ул сени гомри бий унутмушак. Инсандын кишинин халаты шул. Кишо яратылган. Кулай начарлык кылса унутмай. Сиңа жакшылык унутту. Ул сени каждый удобный случай да ул сени иске түшүрөчөк. Сиңа дуа кылачак. Бир изги дуа менен. Бәрәкәт торап, хәйерле гомер теләп, шулай түгелме? Кешене коткарган өчен, шатландырган өчен, бер мәхлук мәхлук шатландырган өчен. Ә күз алдына китерегез әле, яңа кисәкләрем. Без әгәр дә шушы бөтен галәмнәрнең Раббысы булган, җиде кат күкнең хуҗасы, улы гарышның хуҗасы Раббыбызны шатландырсак, Субханалла, шатландырырга насип булсын. Әй Раббыбызны, әгәр дә без шатландырсак, Раббыбызны Шойтырып, күз алдына китерик әле. Раббыбыз, каршында біз нинди бүйік, зур саваплар, әжерлер алабыз икән. Раббыбыз бізді шатланды. Раббыбыз сүйінсе бізге. Қатқылған хатасы қонақ үшін бұл. Тәубе етті мен құлым деп сүйінсе. Біз нинди Аллах қаршында ұлық әжер саваплар алабыз бейді. Аллах Субхана Тағала Әззә уә Жәл Мұхаммад ғасын үмметіне хәлін жеңіл етсін. Аллах Субхана Тағала Әззә уә Жәл біздің жүректерімізді рухи кірлерден шығарсын. Аллах Раббыбыз ғазза уә Жәл біздің Яни уй фикрларыбызны чистартсын, яхшы уйлар белән, начар уйларны яхшы уйларга алыштырсын. Аллаһ Раббыбыз газабҗа телләребезне гайбет бохтаннан чистартсын. Аллаһ Тәаләнең вилисен, бүеклеген танырга насип булсын. Аллаһ Раббыбызның нинди зат икән белгән насип булсын. Аллаһ Тәалә биргәннәргә шөкер итеп, аңа хәмәл гыйбадат кылып, тик бар тик аның гына кулы булып яшәргә насип булсын. Акулу каули хаза ва астагфируллахи ли ва лакум.